Bizning mana biz ko'proq bilamiz To'qayni, chunki To'qay Sovet chorida ko'tarilgan kishi, ani yozib chiqardilar. U aning premiyasida bor. Qoyim Nosiriyni biz bilamiz, Barudilarni bilamiz. Lekin bizning hali ko'p bilinmagan shaxslar bor. Ularni topib, ismin, turmushini öğrenu, icraatın, ularning mirasin, nindi foyda keltirganlar, hammalarni esga olib memorialni to'xtalar, haykallar qo'yu. Mana bu былтыр biz Sverdlovsk өлкәсендә булганда Җәлилгә Серов шәһәрендә әле күптән түгел яңадан аны төзәттеләр. Һәм Екатеринбургта Җәлилгә куйдык һәйкәл. Менә күп кеше безгә килеп әйтә, Җәлил что это, татарин? Беркем дә аны белми. Күбесе читтә белмиләр. Шуннан менә Габдулла Тукайга Чиләбедә куйдылар һәйкәлләр Җәлилгә. Анысы да бик зур эш бара. Шундай эшләрне алып бару, мин үзем Чиләбе өлкәсендә туып үссәм дә, ләкин быел безнең мин укыган мәктәптә шәхес минең үземнең дәвәти бабай дип әйтәбез безнең якта 140 яшь репрессиягә лекән, менә быел без аңа мемориальный токта куябыз мәктәптә. Ул тоже менә шундай эшләрне китерү, конкрет эшләр дип әйтергә була. И менә монда Илдар абый әйтеп китте Карбышев турында. Без бит әйтик әле күптән түгел термин крашен дигән термин китте ул политический яктан, сәяси яктан. Генерал Антонов, Чуйков, алар birсендә бер вакытта да Сталин бабай да кемдәләрне башка милләт дип яза алмаган. Алар әйткәннәр, без татар дигәннәр, без крашен татары, без татар. Шуның өчен крашен